Без хәзер әйтеп үткәнек бит инде Мәскәүдә ВДНХ Рәсәй күргәзмә форумында башкорт телевидениеһы көне бара һәм ундагы саралар менән Мәскәүдә эшләгән безнең хезмәттәшебез әлеге мәлдә Мәскәүдәге яңалыклар хезмәте хәбәрчесе Флорида Ким таныштыра. Хәерле көн, Флорида, һүз һиңә, рәхим ит. Хәерле көн, студия. Безнең иҗади төркем үз эшен Рәсәй халыкара форумы күргәзмәһендә дәвам итә һәм бүген ВДНХ мәйданында бүген Башкортстан Юлдаш телеканалы көне оештырыла. Кунактарны һәм мәскәүләрне нимә көтә? Бында инде безнең коллегалар БСТ телеканалы алып баручылары бай йөкмәткеле программа әзерләгән. Теләгән һәр кеше күргәзмәдә катнашучы безнең телевизион күсмә студияла үден алып баручы диктор буларак хынап карай ала. Бында башкортса һәм русса телдәрдә суфлер аша текст укып, үдеңдә кадрда нисек тотырга һәм башка телевизион серләрен белергә мөмкин. Бынан тыш инде башкорт бөюләре буенча осталык дәресләре алып барыла. Стәрлетамак бөю театры солистлары кунактарны бөергә өйрәтә, Башкортстанның мәдәнияте, милли гореф-гадәтләре менән таныштыра. Башкортстан стенды өчен тавыш бирергә мөмкин. ВДНХ сайтында һәм Башкортстан Юлдаш телеканалында инеп QR-код буенча тавыш бирергә мөмкин. Без бүген көн дәвамында эшләйбез һәм тура бәйләнештә төрле программаларда буласакбыз. Башкортстан стенды ысынлап та аерылып тора һәм инде тавыш бирергә, безнең эфирларны карап барырга сакырабыз. Әлегә яңалыктар ошы студия үтһезгә. Рәхмәт, Флорида. Безнең менән әле яңалыктар хезмәте хәбәрчесе, хезмәттәшебез Флорида Ким булды. Ул Мәскәүдәге ВДНХ Рәсәй күргәзмә форумында үткән башкорт телевидениеһы көне яңалыктары менән таныштырды. Рәхмәт. Без бәхетнамә тапшыруын дәвам итәбез. Һеҙҙә бит инде.